Исәнмесез, эфирда Душанбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина. Атнаның беренче көне нинди вакытларга бай булды, алга таба карагыз. Шәһәрдәшләр фатир өчен түләүләр күп килде дип зарлана. Бу нәрсәгә бәйле Гүзәл Габдуллина ачыклады. Чаллыда эш урыннары күп, яңа белгечләргә ихтыяҗ зур. Әлеге мәсьәләне ничек хәл итәчәкләр? 2 ел узганнан соң авыл хуҗалыгын исәпкә алу нәтиҗәләре билгеле булды. Татарстанда 849 меңнән артык объект тикшерелде. Чаллы халкы кайнар су өчен түләүләр күп килә ди. Бу темага социаль челтәрләрдә дә кызу фикер алышулар уза. Халык әлеге проблема су белән тәэмин итүнең ябык системасын гамәлгә кертү аркасында барлыкка килде дип фаразлый. Чөнки 2017 елдан башлап бойлерда салкын суны җылыту өчен нормативлар билгеләнгән. Бүген кайнар су белән тәэмин итүнең бәясе ничек исәпләнә, Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Шәһәрдәшләр арасында фикерләр төрле, берәүләр кайнар су бәясе бу айда гына күп килде ди. Икенчеләре һәрчак тарифлар шундый дип белдерде. Именно кайнар суга мен күп түләйм. 2 с лишним. Понятно ли хәзер? Сумма большая, конечно, горячая вода. Это столько суммы. Почему столько суммы? Это простой народ знает, что ли? Песок на вине есть. Красница. Чем в октябре? В октябре, да. Белгечләр аңлатуынча, бәяләр артмады, киресенчә су бойлер системасын куллану исәбенә күпкә очсызрак. Шәһәрдә су белән тәэмин итүнең ачык системасы берничә дистә йортта гына калды. Бу очракта кайнар су турыдан-туры тесттан бирелә. Барлык куллану күләмен исәпкә алу приборлары билгели. Ябык системада исә салкын суны подъездда урнаштырылган бойлер җылыта. Шуңа да квитанцияларда кайнар суга 2 пункт күрсәтелә. Беренчесе кайнар су өчен җылытылган салкын су, икенчесе җылылык энергиясенә компонент. Шуның өчен ябык системада суның хакы менә ноябрь айында безнең управляющий компанияларында инде 125 сум 10 тиен 1 кубометры, ашык системада булганда 138 сум 90 тиен, 1583 сум 16 тиен. Шуның өчен исәпләү бик җайлы, менә шул 0,0653 тапкырлы бездә 1583-тә 16-га безнең чыга менә шул хак 1 кубометр суның хакы. Су белән тәэмин итүнең ябык системасына күчкәч кайнар су бәясе күпкә арзанрак булыр дип өметләнгән иде белгечләр. Әмма 3 ел элек Санпин кулланучылар өчен кайнар су градусын 10 берәмлеккә арттырган. Хәзер бойлер салкын суны 60 градуска кадәр җылытырга тиеш. Шуңа күрә чыгымнар артты һәм экономиядә артык сизелми. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда эшсезлек дәрәҗәсе тотрыклы. 2018 елда мәшгульлек үзәгенә эш эзләп 22 меңнән артык кеше мөрәҗәгать иткән. Эш бирүчеләр 35 меңгә якын вакансия тәкъдим иткән. Иң күп ихтыяҗ станоклар килүчеләргә, слесарьларга, токарьларга, электр газ белән эретеп ябыштыручыларга, машина йөртүчеләргә, шулай ук юл эшчеләренә. Хезмәт күрсәтү өлкәсендә дә вакансиялар күп. Сатучылар, пешекчеләр, официантлар, кухня эшчеләре кирәк. Шәһәрнең хезмәт базарындагы исәптә торучы эшсезләр саны 930 кешене тәшкил итә. Шуңа да карамастан кадрлар кытлыгы барыбер туа. Шул сәбәпле шәһәрнең кайбер предприятиеләре үз хезмәткәрләрен яңадан өйрәтә башлады. Чөнки яңа производстволар барлыкка килү белән һөнәрләрнең үзгәрүе күзәтелә. Наил Мәхдиев эшлекле Душанбеда гыйнвар яки февраль айларында предприятие җитәкчеләренә һәм кече һәм урта бизнес вәкилләренә югары квалификацияле кадрлар әзерләү мәсьәләләре буенча фикер алышу өчен очрашырга кирәк булачак дип белдерде. Я приглашаю к разговору, просил бы к разговору подготовиться. У крупных предприятий и у малых, и у средних это самая большая проблема. Даже может быть важнее, чем вопрос привлечения дополнительных инвестиций. Инвестиции привлечь возможно. Вот где взять трудовые ресурсы? 2016 елда авыл хуҗалыгын исәпкә алу нәтиҗәләре билгеле булды. Белгечләр әйтүенчә, мәгълүмат күп, шул сәбәпле чарага 2 ел узганнан соң гына нәтиҗә ясала. Татарстанда 849 меңнән артык объект тикшерелде. Чара 10 елга бер тапкыр оештырыла. 2006 елда узган сан алу нәтиҗәләре белән чагыштырганда нинди үзгәрешләр бар, бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда.
Илдә эре авыл хуҗалыгы предприятиеләре һәм фермер хуҗалыклары саны арта. Әйтик, Татарстанда 2016 елның 1 июленә аларның саны 3000ннан артык булган. 2006 ел белән чагыштырганда үсеш 26%-ны тәшкил итә. Тукай районына килгәндә анда фермер хуҗалыкларының саны 8 тапкыр арту күзәтелә. Алар хәзер 200дән дә артып китә. Районда мөгезле эре терлек саны бераз кимегән. Аның каравы сарык һәм кәҗәләр саны арткан. Зур булмаган ярдәмче хуҗалыклар эшчәнлеге дә кимегән. Это нормально, это можно было ожидать, эту тенденцию. Действительно, наше личное подсобное хозяйство и объединение граждан некоммерческие, дачные, садоводческие, они становятся все более рекреационными и все меньше производят продукцию. Ил буенча авыл хуҗалыгында эшләүчеләрнең саны 2 тапкыр кимү күзәтелә. Тукай районында бу тармакта 2006 елда 5000ләп кеше хезмәт куйса, 2016 ел нәтиҗәләре буенча бу сан 2000гә ким. Белгечләр әйтүенчә, сан алу авыл хуҗалыгында урта һәм кече эшкуарлекне үстерү кирәклеген дә күрсәткән. Перепись показала, что сельское население сегодня все меньше и меньше зарабатывает сельским хозяйством. То есть для того, чтобы поддержать доходы сельского населения, нужно не сельское хозяйство поддерживать, хотя и его тоже может быть, но поддерживать экономику в сельской местности вообще. Авыл хуҗалыгында сан алу 10 елга бер тапкыр оештырыла. Аның чираттагысы 2026 елда үтәр дип планлаштырыла. Ләйсән Ханова, яңалыклар. Яршалы дәүләт педагогия университетында ашык ишекләр көне үтте. Вузның интерактив мәйданчыкларында 1000гә якын югары сыйныф укучылары, аларның ата-аналары һәм педагоглар булды. Алар арасында шәһәрдәшләр генә түгел, Тукай, Зәй, Әлмәт һәм башка районнардан килүчеләр дә шактый иде. Һәркем үзен кызыксындырган сорауга җавап ала алды. Мастер-классларда катнашты. Урыннан Ләйсән Ханова сюжеты. Вузның спорт залында барлык факультетларның интерактив мәйданчыклары эшләде. Мәктәп укучылары, аларның ата-аналары һәм педагоглар югары уку йортының интеллектуаль һәм иҗтимагый тормышы белән якыннан танышу мөмкинлегенә ия булды. Студентларның ачык шөгыльләрен карады. Мин бу факультетларны белмидем. Бүген килгәч, күп факультетлар турында белдем. Присутствуют все факультеты, у педагоги всех факультетов, и как бы можно выбрать. У нас мастер-классы практически по каждому факультету проводят преподаватели, студенты, активно участвуют, и квесты проходят сегодня. И все вопросы, которые хотят задать родители по поводу поступления в наш университет, мы разъясняем. Башкарма комитет җитәкчесе урынбасары сүзләренә караганда, шәһәргә педагоглар кирәк. Мисал өчен 2019 елда 6 балалар бакчасы, бер мәктәп ачылырга тиеш. Вузда оештырылган мондый чаралар яшьләргә һөнәр сыйлауда булыша дигән фикердә Рамил Халимов. Университет бик матур чара әзерләгән балалар өчен, безнең чыгарылыш сыйныф укучылары өчен бу бик кирәк, бик мөһим чара дип уйлыйм мин. Вузларның интерактив мәйданчыкларында 1000гә якын укучы һәм ата-ана үзләрен кызыксындырган сорауларга җавап таба алды. Алар арасында чаллылар гына түгел, Кама Аръягы төбәгеннән килгән югары сыйныф укучылары да шактый иде. Аларның күбесе киләчәк тормышларын нәкъ менә Чаллы белән бәйләргә ниятли. Ләйсән Ханова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Кыш бабай белән очрашып, урман чыршысын бизәргән Түбән Кама милли паркы Чудо-идея иҗат төркеме белән берлектә кышкы урман әкиятенә чакыра. Тайный помощник Деда Мороза дип аталган тамашада катнашучыларны әкияти геройлардан мавыктыргыч биремнәр һәм мастер-класслар көтә. Нәниләр кыш бабайга ярдәмгә ашыга, урман чыршысын кабызыр өчен төрле биремнәр үтәргә кирәк. Алда аларны төрле әкият геройлары көтә. Говорить громко дрын-дрын-дрын-дрын-дрын-дрын, а то не полетит. Сынаулар үтелгән һәм ниһаять кыш бабай белән очрашу мизгеле дә килеп җитте. Балалар тырышлыгы белән урман чыршысы кабынды. Аның янында нәниләр әйлән-бәйлән уйнады. Детки все были хорошие, все очень умные, очень хорошо все делали, игрались, забавлялись, значит, очень хорошо веселились. Әкияти сәяхәт ахырында балалар кыш бабайның мастер-классында катнашып, яңа елга чыршы уенчыгы ясадылар. Замечательные актеры. Сюда обязательно нужно приехать с детьми на Новый год. Вот. И я думаю, что мы не раз еще вернемся сюда. Тайный помощник Деда Мороза әкияте 2019 елның 15 январына кадәр дәвам итә. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булышам, исән сау булыгыз. Новый год
год уже в ДНС. Бонусы или программа 0024. Так, 8-ядерный смартфон Samsung Galaxy A9 с 4 основными камерами всего по 1460 рублей в месяц или 8000 бонусов на карту про запас. С ДНС выгодно всегда. Лови новую новогоднюю скидку в Эссен каждый день. Колбаса сырокопченая в обсыпке, люкс и марочная, дубки 599,90. Акция действует с 18 по 24 декабря в гипермаркетах Эссен. Подарки из Эссен под каждой елочкой. Эссен.